Библиядан алынган күктән Алладан көч килүе турында тарих. Иисусның апостоллары күктә вәгъдә ителгән Алладан святый тын көтеп көн сайын бергәләп иман иткәннәр. 50-нче көн бәйрәме җиткәч, Иерусалимга төрле халыктан, төрле илләрдән иудейлар җыелган. Ә Иисусның бөтен укучылары бер җыртта иман иткәннәр. Күктән куәтле җил искәнгә, ышаш тавыш ишетелеп, алар булган җыртны тутырган. Шушы көчле тавышны ишетеп, күп халык җыелган. Көтмәгәндә жалкын телләр рәвешендә святый тын апостолларның һәрберсенең өстенә кунган. Барысы да святый тын белән тулгач, Алладан бирелгән сүзләр белән үзләре белмәгән башка телләрдә сөйли башлаганнар. Анда җыелган халык аптырап калган. Алар гарәп җиреннән, Мисырдан, Осия һәм башка күп илләрдән бәйрәмгә килгәннәр. Килгән халыклар укучылардан үз телләрендә сөйләнүен ишеткәннәр. Бу кешеләр ничек безнең телләрдә сөйләшәләр? Дип аптыраганнар. Шуннан Петр көчле тавыш белән халыкка сөйли башлаган. Мин әйткән сүзләрне игътибар белән тыңлагыз. Сез хаҗыр күргәннәрне Алла алдан Йоэл пәйгамбәр аша күп гасырлар элек әйткән булган. Мин үземнең рухымны җаудырырмын. Улларыгыз, кызларыгыз Алла сүзен халыкка сөйләрләр. Шуңа күрә әйтәм сезгә. Алла теләге буенча Иисус күп мөгъҗизалар, кудрәтле эшләр кылып безнең языкларыбыз өчен үлгән. Аны Алла үлем быгауларын изеп, 3нче көнне терелтеп тыргызган. Белегез, Алла Иисусны безгә коткаручы итеп биргән. Бу сүзләрне ишеткәч, аларның күңелләре нечкәреп, Петрдан сораганнар. Туганнар, безгә нәрсә эшләргә? Барыгызның да языкларыгыз кичерелсен өчен тәүбә итегез. Иисусны коткаручы итеп кабул итегез. Чукындырылу юласын үтәгез. Шуннан соң святый тынны бүләк итеп алырсыз. Бу Алланың сезгә барлык халыкларга бирелгән вәгъдәсе. Петр бу хакта тагын Библиядан күп раслаулар китергән. Аны тыңлаганнан соң 3000-га якын кеше Алланың сүзләрен кабул иткәннәр. Алар тәүбә итеп, Иисуска иман итүчеләргә кушылганнар. Соңрак аларны кешеләр арасында Иисусның укучылары дип атый башлаганнар. Аннары башкаларда святый тынны кабул иткәннәр. Шул вакытларда Израиль җирендә Корнилий исемле югары дәрәҗәле бер кеше яшәгән. Ул Рим гаскәрләрендә хезмәт иткән. Ул Италиян халкыннан булып, гаиләсе белән Алланы хөрмәтләп, аны ылалап яшәгәннәр. Корнилий һәр вакыт жарлыларга хәер эләшкән. Аллага иман иткән. Бер вакыт ураза тотканда, анарга Алланың фәрештәсе күренеп әйткән: "Корнилий, синең иманнарыңны, игелекле эшләреңне Алла күрде. Петр исемле Иисусның укучысын табып, аны иеңә чакырып китер. Ул сиңа бөтен гаиләңә кытылыр өчен сүзләр әйтәчәк." Корнилий фәрештәнең сүзен кабул итеп, хезмәтчеләрен җибәреп, Петрны өенә чакырып, аңа әйткән: "Раббы, сиңа сөйләргә кушкан бар сүзләрне тыңлау өчен, хаҗыр без туганнарым һәм дусларым белән Алла алдында торабыз." Петр Алла биргән сүзләрне былай дип башлаган: "Хаҗыр мин чынлап та аңлыйм. Алла барлык кешеләрне дә тигез итеп күрә. Аны ылылаучы һәм яхшы эшләр кылучыны
кайсы гына халыктан булса да, ул һәр вакыт кабул итә. Барысына билгеле булган Иисус Христос турында Алла сезгә һәм бар кешеләргә яхшы хәбәр җибәргән. Аның шайтан җафалаган кешеләрне савыктыруы, күп игелек кылуы, аны ничек үтергәннәрен һәм өченче көнне терелеп торуы турында беләсез. Ул тереләрне һәм үлеләрне хөкем итәр өчен Алла тарафыннан билгеләп куелган зат. Ул безгә шушы хакта сөйләргә кушкан. Иисуска иман китергән бөтен кешенең җазыклары кичереләчәк. Петр бу сүзләрне сөйләгән вакытта ук тыңлаучыларның барысына да святый тын төшкән. Шуңа күрә алар таныш булмаган телләрдә Алланы ылылап, мактап сөйли башлаганнар. Алла кешеләрне кайсы милләттән булуына карамастан тигез күрә. Шуннан соң Корнилий бөтен гаиләсе белән Алла улы Иисуска иман китереп, аның хакына суга чумдырылу җыласын үтәгән. Шулай итеп, иман китергән башка халыкларга да святый тын төшә башлаган. Бу турыда Библиядә сез күбрәк укый аласыз.